Шундый үләсе килгән моментлар да була име. Үзеңдә кулыңда көч табып дальше яшәп китә алсаң, бала бит ул, аңа аңлатырга кирәк, менә заниматься итәргә. Көн саен заниматься иткән очракта гына син ниндидер уңышларга ирешәсең. Любой роль бирсәләр, любой рольне уйныйм. Мин сиңа җыр бүләк итәм, җырлап аңлашыйк бергә. Җыр канатында тирбәлик, тирбәлик икебез дә. Мин хыялланам лирик спектакль куерга, үземнең тормышым турында. Хыялланырга кирәк бу тормышта. Хыяллансаң, ул тормышка барыбер ашачак, ди инде. Хыялланып яшәргә бу дөньяда рәхәтрәк, дип әйтә ул миңа инде. Врачлар да бер нәрсә әйтми. Җитлекмичә туган, бер яшькә җитлегеп бетәчәк, все нормально була дип инде. Шуннан күзләре косить башлады инде, кылыйлана башлады. Шуннан инде без аны 4 айда иртә башладык больница юлында инде. Безгә шуннан 10 айда диагноз куйдылар. Менә ДЦП дип инде. Менә шуннан бирле инде мин эшкә барган шикелле, менә иртүк чыгып китә идем бер ялгансыз, кич кайтып керә идем. Менә кайларда гына лечить итмәдек инде без аны, бассейн, төрле-төрле санаторияләр, больница, күзне лечить итәбез, чыгабыз, аякны лечить итәргә кереп китәбез. Менә аннары 3 тапкыр операция кичердек, 2 ай гипсларда ятып инде бик авыр вакытлар булды. Түгәрәк оештырабыз шушы мөмкинлекләре чикләнгән балалар белән дигәч, мин юк, мин әйтәм, юк, мин күз алдыма да китерә алмыйм андый әйберне дип бик куркып башладым, әлбәттә. Инде аннары беренче дәрестән соң мин аларны шул хәтле яраттым. Әлегә күңелем тулып тора менә. Первый момент были проблемы. Это было сейчас ей 11 лет, когда ей было 5 лет, были проблемы. Посчитайте, 6 лет. Но у нас общество развивается, и уже сейчас таких проблем нет. Ее очень любят, потому что она очень коммуникабельная. Она коммуникабельная, и кроме того, мы не сидим на месте. За собой захлопнул двери, и однажды в полнолуние я пойду на возле надежды. Татар телен бик үк әйбәт сөйләшә алмаса да, бик әйбәт аңлый, бик теләп йөри. В этой студии мне нравится теплая, пропитанная нежностью и добром атмосфера. Здесь всегда тебя принимают как дома. Здесь мои верные друзья, здесь профессиональная труппа актеров. Я мечтаю стать журналистом. Эта профессия соединяет две мои большие цели на жизнь. Поколесить по миру и покомментировать спортивные состязания. Алар шундый самими күзеңә карап торалар, алар өмет итәләр. Балалар сиңа өмет белән карап торган икән, ничек ул баланың өметен сүндерергә мөмкин? Шуңа күрә күңелемә рәхәт, мин нидер бер сихәт алам, гыйбрәт алам. Илза ачылып китте һәм татар телендә сөйләшүләре ныгып китте. Ничектер матураеп китте телләре, сөйләшүләре һәм балалар янына ул хәзер каушамый, оялчан, хәзер ачылып, елмаеп, шулай балалар белән ачылып тора. Авыррак инде Илза безнең начаррак йөри. Без аны курыкмыйбыз, андый авырлыкларны. Үзем рольдә булгач, инде машина белән чыгабыз. Концертларга, театрларга бик яратабыз йөрергә. Дәвалау центрларына йөрибез инде. Паркларга йөрибез, концертларга, менә шулай бик яратабыз. Ә кешеләр ничегрәк мөнәсәбәтне, чит кешеләрнең карашларын сизәсезме? Төрлечә була, без инде хәзер ияләндек. Алай кешеләргә бик теге карап, нитеп тормыйбыз. Үзебезнең эшне эшлибез, шат күңел белән, башыбызны күтәреп, шатлык белән шулай тырышабыз инде яшәргә. Элегрәк бик авыррак иде, хәзер инде кеше бәлки ияләнгәндер, бәлки әзрәк теге ничектер күңелләре йомшаган микән, бик алай теге карау карап тормыйлар инде. Шаярталар, әни. Әни, кара син боларны. Безнең йөрәк аңламыйлар.